MTV. Dostlar, barınızға da salam. Tatmustava telekanalında Яшьлек тавышы. Әминде барыгызны да яңа 2020 ел белән чын күңелдән тәбрикләп үтәсебез килә. Бу дөньяда яхшылык, изгелек, чисталык, сафлык яшәсен һәм бар шул вакытта гына кеше бу дөньяда үзен бәхетле итеп тоячак. Һәммәбезгә дә көтелмәгән куанычлар теләп, Яшьлек тавышын башлап җибәрәбез һәм TMTV версиясе буенча Яшьлек тавышында булган иң яхшы клипларны барлауны без башлыйбыз. Киттек! Регина Гареева үзенең җырын нибары 3 көн эчендә иҗат иткән. Балалар төркеме белән Казанга килгән арада җырын да яздырган, клибын да төшергән. Безнең Уфадан килүебезгә бөтен әйбер дә әзер иде. Студия, киемнәр, утлар, күгәрченнәр. Клипны нибары 2-3 сәгать эчендә төшердек. Барысы да Илнат ярдәме белән, әлбәттә, авторы да, режиссеры да, монтаж ясаучысы да Илнат. Менә шулай нибары 3 көн эчендә Илнат Регинаның хыялын тормышка ашырган һәм яңа елда да без сиңа инде яңадан яңа уңышлар һәм хыялларыңның тормышка ашуын теләп калабыз. Яшырым сөюләре, бу сөюләр беләм ялгышта. Агым судай, ага гомерләрем, янып көеп сары сагышта. Булмас насыйп кавышулар, хыялларым булган актыман. Ярсый бәргән zaman bulmaz nasip kavuşurlar hıyallara bulgan aktıman yarsıy bergelene yürekkeyim şitlikten ötmeni kuş zaman sirep olsa mehabet tupkını bulmayken kalıp tutunup yanarman indi gül bulgançı bulgan yazmışıma buysunıp bulmaz nasip kavuşurlar hıyallara bulgan aktıman yarsıy bergelene yürekkeyim şitlikten ötmeni kuş zaman Bikrek avar yaşırım süyürleri bu süyürler bilem yolğışta ağım suday ağa ömürlerim yanıp kıyıp sarı sağışta yanıp kıyıp sarı sağışta bulmaz nasip kavuşurlar hıyallarım bulgan aktıman yarsıy bergelene yürekkeyim şitlikten ötmeni kuş zaman bulmaz nasip kavuşurlar hıyallarım bulgan aktıman yarsıy
Мелфановлар гаиләләре белән иҗатка кереп киткәннәр. Рөстәм җырлый, әтисе сүзләрен яза, әниләре төрле тәмтемнәр пешереп тора. Җыр яздыру белән клибында төшергә булган. Клипны Мисырда төшердек. Киен Инсаф Хәбибуллин язды, ә бу җыр минем күңелемә чын күңелдән бик якын дип әйтә җырчы. Әйдәгез, без дә әлеге шәп клипны искә төшереп, тагын бер кат карап үтик. Unutırga bik нык теләсәм дә, төшләремә көндә керәсең. Инде сүнеп барган хисләремне сүндермичә ялкын өрәсең. Син бит хәзер башка суның яры, Мин ярап үтән инешне, бу язмышым ташка язылса да, юк килешми, йөрәккенә никтер килешми. Сәлам юллап язган хатларыңны, вакыт ялкыннары ялмады. Без бит инде күптән ят кешеләр, йөрәк кенә шуны аңламый. Син бит хәзер башка суның яры, язмышым ташка язылса да, юк килешми, йөрәккенә никтер килешми. Төшләремә көндә керәсендә, онытырга ирек бирмисең. Яшьлегемә кире чакырсам да, килмисең бит, юк шул килмисең. Син бит хәзер башка суның яры, язмышым ташка язылса да, юк килешми, йөрәккенә никтер килешми. Юк килешми, йөрәккенә никтер килешми. Йөрәккәем никтер килешми. Ләйсәннең шәрык һәм төрек җырлары белән кызыксынуын мөгаен берегез дә белмәгәндер. Нәкъ менә шушы стильдә аның зәңгәр күз җыры эшләнгән дә. Клипка төп геройны бик озак эзләгәннәр алар. Хәтта кастингларда оештырганнар. Һәм беләсезме каян тапканнар? Нәкъ Рәсәйнең төп каласыннан, Мәскәүдән. Әйдәгез, зәңгәр күзле егетебезгә без дә карап алыйк әле.
zengeri güz yüreğim zinhar düz güz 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 zengeri güz yüreğim zinhar düz Шулпанның алдакчы җыры күптән язылган, ә менә клип төшерергә батырлыгы озак кына җитмичә йөргән. Сценарийны күп кенә вакытлар уйлап йөргәннән соң режиссер белән элемтәгә кереп, төшерү вакытын билгеләгәннәр. Клип төшерергә бер көн калгач, баш актерлар алышынган, анысы да уңай якка гына булып чыккан һәм 2019 елның иң юморлы клип исеменә лаек булган. Яңа елда без сиңа шатлыклы хәбәрләр, бәхетле көннәр, узган елдагыдан да күбрәк булсын иде дип телисебез килә. Şiverlendim, matturlandım, üyezlendim, yassandım. Şatlığımdan uçraşuğa, yanlarına aşkındım. Küttüm, zargıp bittim, niye seni kilmedin? Sine şunday aldakçı dip bilmedim, min bilmedim. Küttüm, zargıp bittim, niye seni kilmedin? Sine şunday aldakçı dip bilmedim, min bilmedim. Senin için yalgan söylep durmay iken bir nige demek indi suyuqysın salıngan şunday kuyga indi hazır kişir deme yaratam dip aldama muhabbet degan hislarda yürek tik bir aldana. Suyu degan saf hislerini öşürmeylar jillerge. Sözlerini uynap tugil, kirek uylap söylerge. Nişeşsen şuna jayarsan dip halık bilip eyde. Sinen kibik aldakçılar yalğız kalalar hatta. İndi hazır kişir deme, yaraktan dip aldama.
Юлия Талхина шырақлығына Флёра Шарипованың жырын ишеткен һәм бу җыр шул ук мизгелдә Юлияның күңеленә кіріп отырган. Озак та ойламыйча җырга заманча аранжировка ясатып, клибында төшергән. Барлык миңа булышкан һәм янәшәмдә булган якыннарыма һәм әлбәттә TMTV каналына рәхмәт сүзләрен җиткерәм. Яңа ел белән сезне һәм барлык сезне яратып караучы тамашачыларыбызны да матур бәйрәм белән котлыйм диеп әйтте җырчы. Без әлбәттә җырчы кызыбызга бары тик изге һәм матур теләкләребезне җиткереп калабыз һәм клибын карыйбыз. Bugün kilip min anladım, karışların yalgan iken, Sina bulgan ütülerim düşte kurgan duman iken, Üzüne seni mahrum eder, hislerde bir şiddet desin. Sine bitmine tügel şanlam, Sine ukerler desin. Sen tudırgan bu gazaptan, Sızlı küngel tüze bulma. Dik sevimnin şipleri, Beren işikte üze bulmay. Üzüne seni mahrum eder, hislerden bir şiddet desin. Sine bitmine tügel canım, Sine ukerler desin. Üzüne seni mahrum eder, hislerden bir şiddet desin. Sine bitmine tügel canım, Sine ukerler desin. Seni mahrum eder, hislerden bir şiddet desin. Sine bitmine tügel canım, Sine ukerler desin. Üzüne seni mahrum eder, hislerden bir şiddet desin. Sine bitmine tügel canım, Sine ukerler desin. Sine ukerler desin. Sine ukerler desin. Я җырчыбыз Розали йөрәгеңдә бер урын бир җыры белән шулай ук бүген яшьлек тавышының лидерлар рәтендә. Бу җырны аңа әтисе табып биргән һәм Розали бер дә икеләнмичә җыр өстендә эшли башлаган. Барысын да үзем эшләдем, режиссеры да үзем булдым ди җырчы кызыбыз. Без монда бары әфәрин дип кенә әйтә алабыз һәм 2020 елда яңа клиплар белән безне сөендерерсең дип ышанып калабыз.
Aşıkman benim sırrım belgili. Senden izlep cevap kettim birden birim kaderlim. Yüreğimde bir uğrun bir mengelikке ötenem. İki yürek birge tepsi şul bütün zor bäxettim. Yüreğimde bir uğrun bir boş bulsa. İki yazmış birge bulsun takdir bizge boşkanşa. Ömrünün bir uğrun bir ömür. Kırşak jayıp koşu alı kirkimsi tanınarım. Yüreğimde bir uğrun bir boş bulsa. İki yazmış birge bulsun takdir bizge boşkanşa. Ömrünün bir uğrun bir ömür. Kırşak jayıp koşu alı kirkimsi tanınarım. Игорь Дмитриевка Dünya Yemi jırın şulay ok Ilnat Farhulin yazıp bergen. Bari tek jırını yazdırıp bitirgeçkine bu jır Igor'nin көңіліне hoş kele. Şundan uzakta oylamışa dostu Alex Sagatov bilen klipning işteligin uylap, düşürüşlerini tabıp, әлеге klipni dünyaga ketirgen. Özü ol TNTV kanalına rahmetlerin bildirdi hem tomaşaçılarыбызны яңа ел bilen kotlap en izgi tileklerin yolladı. Kaya aşığasın dünya kovup Tuqtalıp bir başın көтерişi Qara әне үйің түбәсіңде Нишегірли аппақ көгершін Dünya kuvup, dünya kurmi qalma Yigir buzmağımır arasın Vakit tabıp şıksın tabiqatga Her kim tarta turmuş arbaсын Sıqlana bil күзәт табиғатны Ул бит мұқтаж бізіні көруге Бит тарап һәм ихтибарсыз булу Алып бара аны бітуге Dünya kuvup, dünya kurmi qalma Yigir buzmağımır arasın Vakit tabıp şıksın tabiqatga Her kim tarta turmuş arbaсын
Илгиз Хасаншының «Шәйле табын» җырына төшерелгән клипы да бүген 2019 елның иң яхшы клиплар исемлегендә. Әлеге җыр әкияттәге кебек бер көн һәм бер төн эчендә иҗат ителгән. Әмма Илгиз җырны халыкка чыгарырга ашыкмаган. Ныклап өйрәнеп, кечкенә бала тәрбияләгән кебек бөтен җылысын биреп, паритик 6 елдан соңына клип төшереп, халыкка җиткергән. Әлі шәйелеріңіні самавыр қайнар шақта Тату яшәуләр мәслихәт сөйләшик шушы хакта Ул ризыклы шәйле табын гаиләбез белән бергә Әнә шулай гөрләп яшик яшигәле гомергә Şəйli tabın Ailəbiz bilən birgə Ənə şulay görüləb yaşik Yaşigəli ömürgə Sünməsinlə sürülməsin Ailəbiznin uşağı Allah isten tuğla torasın Məhəbbətinin qışağı Ol rizıqlı şəйli tabın Ailəbiz bilən birgə Ənə şulay görüləb yaşik Yaşigəli ömürgə Ol rizıqlı şəйli tabın Ailəbiz bilən birgə Şulay görüləb yaşik Yaşigəli ömürgə İştən soң біргә жыйылыйк Шәй табыны янында Gürletipler yaşik şulay Tağın tağın tağında Ol rizıklı şəйli tabın Ailəbiz bilən birgə Ənə şulay görüləb yaşik Yaşigəli ömürgə Ol rizıklı şəйli tabın Ailəbiz bilən birgə Şulay görüləb yaşik Yaşigəli ömürgə Yaşigəli ömürgə Ənə şulay görüləb yaşik Yaşigəli ömürgə Динараның «Кабатла җырыңны былбылым» җырына төшерелгән клипы тамашачыларның күңеленә бик хуш килде. Яратып тыңлыйлар, клипны карыйлар, тавышларын калдыралар һәм тарихның дәвамын сөрәләр. Җыры да Былбыл исемле кызга багышланган. Автор кызны Сандугач баласы белән хозурланып чагыштыра. Димәк, яшьлек тавышы лидерлар исемлеге белән ялгышмаган. Әйдәгез, без дә клипны исебезгә төшереп китик. Извините. Мен сізді қорқыттым ба? Әйе, әзгілі. Мен көпада өзім генә булырмын дип уйлаган идем. Бірге вақыт тезірек өтер. Сағынам қой
Кайда син күз нурым, сагынам шул инде карашым. Тагын бер күрәсем килә дип, мин сине эзләп тә карадым. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Син булган язларда булдым мин, тапмадым мин сине җәйләрдә. Эзләмә китте ул дигәндәй, кушылды бит миңа җилләрдә. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Еллардан елларга сыналган, югалмас ул безнең мәхәббәт. Йөрәккә язылган исемең, җырларың өчен дә мең рәхмәт. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Кабатлы җырыңны былбылым, шул җырдан мин сине табармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Табармын да сине шул җырдан, тик синең утларда янармын. Илгиз Абдрахманов «Йөрәгем тибә» җыры белән 2019 елның төп лидерлар рәтендә. Илгиз үзенең кабатланмас моңлы тавышын гына түгел, ә актерлык осталыгын да исбатлады. Киләчәктә дә без сиңа зурдан-зур уңышлар теләп, янәдән биредә яңа клипларың белән көтеп калабыз. Күзләрем ачылды, тойдым барлыгыңны, йөрәгемдә сиңа мәхәббәт. Кайда инде, кайда булдым әле, кайда, анда да сиңа тик мәхәббәт. Бүтән чәчкәләрнең дә матурлыгы тик синең өчен, тик бер синең өчен. Кошларның сайравы, күк бәләкләрнең дә очуы, тик бер синең өчен. Йөрәгем тибә, синең өчен, синең өчен. Йөрәгем тибә,
hislerini uyata, yaprak jirge yata, bu turmuşni min bit yarata. Koyaşnın nurların, aydın yaktılığın, yangır tamşıların yaratam. Ama indi köpme yıllar min seni izledim, küttüm izledim. Sen buldansın yanımda, her vakit benim yanımda, tek benim yanımda. Yüreğim tiba, senin ışın, senin ışın. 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 Yılға нәтиже ясап, біз сіздің білән яшьлек тавышында булган иң яхшы клипларны билгеләдек. Кем үзен бу исемлектә тапмады, бер дә кәефегезне төшерергә ашыкмагыз. Без сезне 2020 елда яңа клипларыгыз белән янәдән яшьлек тавышында көтеп калабыз. Яңа елда без сезгә хыялларыгызның тормышка ашуын, бәхетегезнең тулып торуын телибез. Гомерегез шатлыклы, куанычлы булсын. Яңа ел белән, дуслар!